Рафил Гайнетдиновның кабере. Менә кабер янында әтисе. Исәнмесез. Улым мәктәпне бетергәч инде сразу танковыйга барды инде укырга. Казанда. И Казанда 2008 елда. 2008 елда барды, 2012-дә бетерде. И туры инде аны Таҗикстанга җибәрделәр. Нигә хезмәт итәргә. Аннары инде Рущинскийга, Самарский область, Рущинский ПГТ, Рущинский военный городокка кайтардылар. Менә шунда хезмәтен башлады. Анда инде ул миротворец ниенә иттеләр инде, аларны бүлделәр дә, ул миротворческий силы дигән нигә керттеләр инде. Шунда зам командир роты булып хезмәт итә башлады инде. Башта Сириягә бер барып кайтты, аннары Армениягә барды, анда 5 ай тоже шушы чуалыш булып алганда, анда шулай нитте, хезмәт итте, анда барып кайтты. Аннан тагы Сириягә барды. Аннары яңадан Таҗикстанга барды. Беренче 22 елның 1 февраленнән инде алар аларны нигә башта Учениягә дип Белоруссиягә алып киткәннәр, аннан шуннан Украинага кереп киттеләр инде 24-ннән. Менә шуннан бирле ул кайта алмады һәм кайтмады да инде. Медальләр иңнәр бар. Менә орден мужествосы килеп җитә алмыйча һаман. Менә за боевые заслуги отличие дигән. Монысы. Менә за отлич за отличие воинской службы дигән. Болар инде нәрсә? Ни бар икән? Участнику военной операции в Сирии дигән. Благодарность за совместную службу дигән. Менә әрмәндә булган мәкалә. Сез Фагыйль абый белән 5 бала. 5 бала үстерәбез ие. Шуларның олы улыбыз Раил, икенчесе Рафил, өченчесе Искәндәр. Бүгенге көндә инде Искәндәр улыбыз Тольятти шәһәрендә хезмәт итеп ята. Өч хәрби. Өченчесе хәрби инде ие. Дүртенчесе өйдә үзебез белән. Кызыбыз укый. Фагыйль үзе дә ул военрук бит, ул офицер үзе дә икән. 86-да нейне бетердем. Пединститутның военный кафедрасын. Ул вакытта военруклар чыгардылар. Военрук та, 82-дә кайттым да армиядән, и туры укырга дип кайттым инде. Менә шушындый Коръән алып кайтты улым миңа. Бу бик искиткеч шундый нәрсә, менә шул ачкач, эчендә Коръән аның. Менә. Сириядән алып кайтты. Сириядән алып кайтты. Рафил алып кайтты. Рафил алып кайтты. Ул малай безнең кызыл дипломга бетерде, диде дә, танкны да инде. Аны Рафил аның артыннан үзе барып. Ул 2 ел укыды да, 2 елдан соң Рафил дә аны. Икенче, менә шушы Рафил бик спортка бик ни, ул сулагай иде безнең. Ул бөтен универсалый иде. Любой безнең Субаш мәктәбе ул вакытта бик көчле спорт буенча. Мин үзем физкультурник идем. Шунда эшләдем инде. 86-дан 89-га Түнтәрдә военрук булып эшләдем. Аннан соң монда Субаш мәктәбенә күчтем дә, 89-дан тоже военрук булып кайттым инде. Урта мәктәп иттеләр безнең мәктәпне дә, монда кайттым. И яңа мәктәп ачтылар 91-дә. Башлыйдыр сентябрьдән, йөгерүдән и майга кадәр. Анда атна саен ярыш, шимбә яллар ял юк. Анда ул бит әле ул безнең Фагыйль менә шушында кайткач, Влад комсомол бар исендә. Алай шушы авылда комсомол ние, комсорг, бөтенесенә нидә җыя комсорг. Колхозга тагы спорт инструктор итеп куйдылар. Танковыйга барам дигәч каршы килмәдегезме? Юк, ул ни, мин үзем әйттем. Улым әйтәм, син спорттан әйбәт бит инде. Теге ни әйтәм, шуңа бармыйсыңмы? Юк, әти абый янына барам диде. Әтисе дип икенче көнне аннан итте. Бигрәк шаганнар шулаймы бер лицо кебек. Син хәзер кая? Ул хәзер ни башта экономист булып эшләгән әзрәк бер ел, 2 ел инде, аннан соң менә хәзер нитте инде. Бер башта банкетный дом бар. Барасы инде. Калдырдылар аны. Аңа үзләре Җибәрәдер ансын да абыйсы янына. Җибәрәдер Абыйсы чакырган. Укытмадылар, шоферга укыткан булсалар китәдер. Правага укыдылар җыенысы дагы. Әйтәм, улым, бирә сдавать алмасагыз, акча булса да. Әни без үзебез диделәр, менә алар шулай диделәр. Юк, берсе дә акча түләп алмады праваны дагы, Аллага шөкер. Тәрбиядәндер инде ул, күрәсең, мин тәрбиядән. Улай теге кычкырып йөрмәде инде. Тәрбия бар. Ну, без балаларны бик көчле тәрбияләдек. Чыннан да бердән итмәдек. Улым, мин әйттем, гел әйтә дим, сез укытучы балалары, мин әйтәм, укытучы малае сез, мин әйтәм. Мин ярар, мин ни генә кеше, әтиегез мәктәптә, Балтачта беләләр. Кайтасыз, юлда 5 сум акча күрсәгез дә алмагыз. Чит кеше алсын, но сез алмагыз, мин әйттем. Бер үк мин әйтәм, бер нәрсәгә менә шулай өйрәтә дим. Үзләре үк әйтте инде, әни, син безне шулай тәрбияләдең, безне бүре итеп тәрбияләмәгәнсез бит сез, дип. Мин әйтәм, юк, улым, мин әйтәм, бөтен кеше менә армиядә, мин әйтәм, кара әле, син киләләр, мин әйтәм, алар бит нәкъ минем шикелле әниләр җибәрә балаларын, мин әйтәм. Сез миңа газиз, алар да әниләренә газиз, мин әйтәм. Бер үк сукмагыз, мин әйтәм. Сез аларга әти дә, әни дә, сез командир, раз офицер икәнсез, әти дә, әни дә сез аларга, мин әйттем, армиядә. Дөрестән дә шулай бит инде. Нигә? Чын дөресе шул бит инде ул менә. Ульянскийга теге төштек ди инде бортны, нини бушатканда и теге озата килгән ни шуның белән бергә ниткән булган инде. Менә мондый офицерлар Россиядә бармак белән. Шундый җайсыз булды. Нигә нишләтәсең инде? Тәртипле булсыннар, берәүнеке дә начар булмасын. Ул бит тәрбия булмаса, бала икенче төрле була ул. Без 2006 ел алар менә шушы танкларга кергәннән, мин алар белән армия тормышында яшибез менә. Кешегә аңлатып та булмый аны. Солдатлар белән яшим мин менә, чөнки шушында безгә офицерлар кайтты, үткән ел менә Раил улым белән бергә тоже ул да инде үзенең малае шикелле итеп, үзенең солдаты Чибәркүлгә кайтты, үзендә үк торды. Өченче улым тоже контракт белән киткәннән соң моннан абыйсы үзе яна алды бит инде өченче улыбызны тагын. Анда хезмәт иткәндә бергә тордылар. Менә шул егет бу ел шушы Украинада тоже үлде инде. Рафил инде без әни февральнең берсеннән китәбез. Нигә? Украина ягына китәбез диде инде. Сразу әйтте. Шуннан киткәннән менә гел гел сөйләшеп тордык инде. Аннан соңга таба инде әнә җәй көне булды инде, аның бик ай ярым бер хәбәр булмады инде. Нәрсәләр кичердегез менә? Аны әйтеп тә булмый инде, теге кеше сорый инде. Мине Балтачта бөтен кеше белә инде. Мин Балтачныкы бит инде. Төп чыгыш шулай булгач инде безнең балаларның да шундай икәнен беләләр инде. Сорыйлар, теге эчтә дерелтәп торасың инде менә ул шундый. Мин әйтәм, әйбәт, хәбәрләре килә дим инде. Теге үзе кычкырып җылыйсы килә, шундый вакыт була. 17 июнь. И Ходаем, мин әйтәм, тавышларын ишетәсе килә, мин әйтәм, улымның дим инде. Үзе җылыйсым да килә, җылап та җибәрәм шуннан. Аллаһы Тәгалә бар, мин әйтәм, менә әйме, шул моментта телефон шалтырый. И Рафил улым шалтырата. Минем күздән яшь, әни җылыйсың мәлә, мин әйтәм, бар да әйбәт, ди, менә ди чыктык, ди. Мин бит әле ул вакытта икенче малай да, уже өченче малай да Украинада ич инде. Улым, мин әйтәм, ничек хәлләр, бер тавыш тыныгыз юк, кайгырабыз дим инде. Әни бар да әйбәт, кайгырма, менә ял итәргә чыктык, кайгырма диде инде. Шулай озак сөйләштек инде. И икенче көнне тагы инде хәзер аны белән ниттек тә, икенче көнне, и мин әйтәм, Искәндәр улым да, Искәндәр улым бит яраланды беренчесендә. Ул апрельдә яраланды, йөрәк сизә. Ул вакытта апрель аенда уже әйтәм, мин әйтәм, бу баланың бер хәбәре юк, Фагыйльгә әйтәм, мин Раилгә әйтәм, олы малайга шалтыратам, теге WhatsApp'тан сөйләшеп торабыз, нигел. Улым, мин әйтәм, Искәндәрне дә белеш әле, нишләп бер хәбәре дә юк, мин әйтәм. Ул нигә тоже яраланган да, сразу аны башта теге Белгородка чыгаргач, ни, ачканнар, ярасын, осколкасын ала алмаганнар, ачып караганнар, япканнар да, и сразу Борденко, Мәскәүгә, Борденко госпиталенә җибәреп, шунда аякка баскач кына инде, мин инде ул көнне Фагыйль җыелышка барды, мин Балтачка, Сеңелкәшкә бардым да, утырабыз шулай чәй өстәл артында. Рәт, ни, Фагыйль нитә инде, әниегезгә шалтыратып әйтегез инде, ул бит кайгыра. Куркалар инде миңа әйтергә. Шуннан ни, мин җыладым инде анда, ник сеңелкәш тә җылый, мин дә әни ди, нишләп, ни, сеңелкәшнең телефонына шалтыраталар инде. Нишләп әни телефонын алмый ул дип, инде әйтәм, белмим, шалтырамый ич. Шулай дим дә, шуннан бер Пәтәч экранга чыкты өченче малай. Улым, әйтәм, Пәтәчник, син әйтәм, гел военныйдан, нишләп футболка, син бер больница мәләм, көлеп җибәрде инде шуннан. Әни, сине сразу әйтәсең инде, ди ул миңа. Мин әйтәм, ие, ие, ди, мин госпитальдә, ди, аякка баскач кына әйттеләр инде. Ә мин шул вакытта төш күрәм, менә солдатлар күрәм, гел солдатлар күрәм. Шулай итеп керә төшкә керде инде. Бу малай үлгәндә дә алдагы көнне генә, үләсе көнне генә төш күрәм инде. Куам икән солдатларны, китегез әле, мин әйтәм. И сикереп тордым да, мин әйтәм, хәзер ниттем инде. Фагыйм әйтәм, что-то дөрес түгел. Рафилдән бер атнадан соң хәбәр юк, ни. Үләм, мин әйтәм, менә йөрәк җылый, эчтән нитә инде, нәрсәдер нитеп тора инде. Дөрес түгел дим инде. Бу инде бәйрәмгә чакырдылар, физкультурниклар бәйрәменә чакырдылар моны августның шул 13 көнне. Кайтты да, әйдә ди, мин ашлык белештем ди, мин ди, ашлыкка менәбез ди. Ярар, әйтәм, әйдә күршеләргә ашлык күп китерделәр, безгә кирәк түгел дип әйтәләр, анда амбарга төшмибез, болардан гына алабыз дим. Тутырып бетердек тәген, тагы да телефон өйдә инде калды. Шуннан бер вакытны күрше хатыны йөгереп кергән, нәрсәгә дип шалтыратасың, миңа ди инде, мин әйтәм, юк шалтыратмыйм. Ник дигәндә, Гүзәлия апай шалтырата дип әйттем алай ди. Юк, мин әйтәм, безнең бит инде авыл советы да Гүзәлия исемле. Мин әйтәм, шул может авыл советы сиңа шалтыратадыр дим. Кире чыгып китте дә, бер вакыт яңадан йөгереп кергән, телефоныңны ал әле, ал, сиңа ал ди. Шуннан алсам инде, килен дә Гүзәлия минем. Олы килен инде. Бер вакыт карыйм, җылы, җылый. Бу бит инде авылда монда Әтнә районында инде ул, Өҗем дигән авылныкында. Әле алар балалар белән монда ие. Мин әйтәм, кодагый белән берәр хәл булдымы әллә дим инде. Шуннан җылый әйтә алмый инде сүзен. Шуннан әйт инде үзен әнигә дигәч, мин аңладым инде, Раилгә әйтте. Мин әйтәм, кайсысы дип сорадым инде. Мин әйтәм, ул Рафил диде инде. Ул әйтә алмый инде, ул тагын җылый, әнигә ничек әйтик дип инде. Авыр булды инде, конечно, бик. Башта ышанасы да килмәде. Язмышыңнан бер кая да китеп булмыйдыр инде. Ул менә әнисе әйтә инде, ул бик тиз туды ди. Тиз булды инде, ни кайтуы да төнге сәгать монда сәгать бергә кайтып Ульяновскийга сәгать монда сәгать сигезләргә кайтып җитте самолет. Монда ничә нигә 11-не бушата торгач, ахыргысы Ульяновскийда инде. Шуннан алып, и монда Төнге сәгать бер име? И, беренче ярты Сразу теге нидә өчен алар? Ящикта ящигын юк башта не ящикка иде, ящигын сүтеп, аннан гробын Ящик, ящикта да мондый тәрәзәсе бар иде дигән Юк, гроб, гробта бар иде. Гробта тәрәзәсе бар иде, сразу мин карадым да инде үзе дип. Әйттек инде, үзе инде. Дуслары да күп инде, шунда медсестра да әйткән инде, давай кайт, отпускага кайт дип әйткән булган инде бер медсестра дагын. Үзе кайтып киткәндә, әйдә бергә кайтып китәбез, не дип инде. Юк, мин солдатларымны ташламыйм дигән инде ул. Мин солдатларымны калдырмыйм, ташламыйм дигән инде. Төшкә керәме? Ә? Төшкә керәме? Юк, керми. Безгә керми. Безгә керми, менә абыйсының малаена төшкә керде. Шушы нигә нәрсә әле? Ничәсе, ничәсе ашларыннан соңмы? 11-ндә, 11-ләре тирәсендә инде сентябрьне төшенә кергән, ни дип, шушылай капка төбенә кайтып баскан, матур итеп киенгән, кулында төргәк ди. Юк, Илдар абый, мин тизгә генә кайттым, бүләккә генә кайттым ди инде. Менә әле кергән сеңлесе, минем килен дә, ни инде, абыйсының хатыны, абыйсы, өчесе Коръән хәтем чыкканнар яңа. Аңа багышлап бер Коръәнне чыгып, ни багышлаганнар иде. Шул бүләк шул зур инде менә. Коръән зур бүләк бит инде ул. Олы улыбыз танковыйда укыган вакытында инде без шул һәр шимбә алар янына барадыр идек, аларга әзрәк теге ашатасы килә. Раил. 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 Аның да гаиләсе бар, кызы бар. Бар, бу минем кечкенә кызым, әле ул вакытта мин бәбәй кайткан идем бит. Хәзер бер елны Доргада ни бирделәр? Теге бала асрамага бала бирә башладылар инде. Кеше инде алар шулай. Акча юк бит инде, акча кирәк, акча. Ә аңа 9000 бирәләр икән ай саен инде. Бу инде әйдә ди бер бала алыйк ди инде. Теге кыз алып кайтабыз дип һаман малай малай булды да инде, юк, мен әйтәм, минем бит инде аякта варикозлар да бар, мен әйтәм, куркам да дим инде. Җитә дүрт сәлим. Хәл бу әйтә, дүрт ни туда, ни сюда ди, пенсиягә дә чыга да алмыйсың ди инде, диме? Мен әйтәм, миңа бит инде хәзер 40 яшь була ич инде. Ярар, шул бу барганда нигә соцзащитага миңа да бала бирегез әле ди икән. Шуннан теге әйтә, ник абый сезнең балагыз юкмы дип сораган теге хатын. Бар, ник ничәү, дүртәү дигән. Мискин теге в шоке булган теге хатын. Бер вакыт теге хатын миңа шалтырата. Апай, сезнең ирегез дөресме ул? Бабай сорап әйтә. Бала сорап йөри дигән инде. Мин әйтәм, юк, юк, бирә күрмәгез дидем инде. Шуннан кайтты да, әйдә, мин әйтәм, ярар, үлсәм үләрмен, калсам калырмын, үзем алып кайтам дидем инде. Шуннан алып кайттым, 40-41 яшендә алып кайттым инде кызымны инде. Ә, ни, 50 яшь тулгач, пенсия чыгасы бар, миннән пенсионный да сорыйлар. Сезгә бит балагызның 8 яшь аермасы бармы? Бар, бар, мин әйтәм, без все рассчитали аны. Алдан уйладык, белдек, аңа булмаса мин алып кайтмыйдыр инде, мин әйтәм. Ул бит менә шундый закон бар. Ә хәзер кечкенә кызыгызга ничә яшь? 18 яшь тулды. 18 яшь. 18 яшь тулды. И, август аенда алып кайттым мин аны. 18 яшь. Юк, балаларым акыллы, тәртипле булды, Аллага шөкер. Башка балаларыгызның Ә? аталары бармы? Анда минем белән инде шул теге танковыйда бит инде анда кергәндә шундай танк бар иде. Шулай Фагыйль төшерәдер инде безне аларны. Ирегез төшерәдер. Мин аны гомер буе көттем, чөнки ул минем үзе гомер буе нидә, ярышта йөри шул. Чын, мин гомер буе чит кеше балалары өчен кайгырып яшәдем. Менә уйлап карасаң, мәктәпнең бөтен балалары өчен. Мәскәүгә ул бит кеше елга бер бара Мәскәүгә. Ул минем айга икешәр өчәр бара ди Мәскәүгә. Ярышка балалар белән китә ул. Кеше балалар белән китә. Мин Фагыйльгә гел әйтәм, әйтәм, бер үк исән сау саклап, яклап йөртмә әйтәм. Бразилиягә барды, Польшаларга барды, Болгариягә, Румыниягә барды. Кайларга гына бармады бит инде ул. Казахстанга барды. Ул Мәскәүне әйтмим дә инде, ул Мәскәү инде ишек алдына чыккан шикелле аның. Бөтенесен, мин әйтәм, менә ул алып барган балалар аңа бик рәхмәтле. Мин 30, менә 60-ка җиттем, минем мавзолейны күргәнем юк. Ә ул балаларга баргач, буш вакытлары кала, Кремльгә керә, Ленинны күрсәтә. Ул Ленинны белмиләр дә алар, инде. Мин беләм аны менә. Без безнең поколение белән аны, әйме, шулай ич инде. Әле аңа эләгеп булмый бит. Ие. Аңа менә ничә этап Кызыл мәйданнарга алып бара, карточкаларга шулай төшерә. Бер дусты кайтты инде, тоже Украинадан яраланып кайткан. Борушинскийда тора, ике балам бар ди, хатыным бар ди. Контрактник инде бу, хезмәт итүче. Без ди бик дуслар идек ди, ул да шунда булган. Ишеткәндә инде кайткан дус булгач. И шуннан итте инде, мин әйтәм, Рафилнең аның зиратының теге башында инде дим. Шуннан тора тора, ул ди, кайсы йортта тора? Мин әйтәм, сез төбәп кергәнсез, шушы йортта торадыр инде. И гафу итегез ди, кайгыгызны уртаклашам дип нитте. Мин әйтәм, үзең дә жаралангансың бит әле. И ди, әле яңа аякка бастым да ди. Ишеткәч кайттым ди инде, бик тауныкы булды булып чыкты ул җегет. Үкенмисез менә хәрби хезмәткә җибәргәнегез өчен? Юк, үкенмибез. Үкенмибез алар. Гүзәл апа, сез дә үкенмисезме? Юк, үкенмим, нәрсәгә үкеним? Алар чын үз вазифаларын үтәделәр инде. Малае калды. Китеп барды ул, тугызы. Сигездә аның туган көне.